Qozon сөйлей. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Хөсәен Вали Әхмәтнең «Ата каргышы» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны сез күренекле артистыбыз Флора Хамитова укуында ишетерсез. Ана каргышы ахирәттә, ата каргышы дөньялыкта төшәр. Бала чактан ук әбием авызыннан еш ишетәйдем бу сүзләрне, ләкин мәгънәсе әле генә кызыксындыра башлады. Ни өчен берсенеке ахирәттә, икенчесенеке дөньялыкта соң? Ниһаять, кышкы каникулда авылга әбием янына кайтырга җай чыкты. Алтын әби ул минем. 3 төрле имләдә укый яза белә, хәтере дә әйбәт. Дөньялыгы аңлашыла инде әби дим, бер вакыт каршына утырып. Каргышын да, нәләтен дә, рәхмәтләрен дә күп ишетергә туры килә бу тормышта. Ни өчен берсенеке дөньялыкта, икенчесенеке ахирәттә төшә? Барыбер түгелмени соң? Түгел шул балам ди әби. Ничек кенә әрнемәсен, рәнҗеш каргышларын яудырмасын, ана күңеленең ерак бер читендә үзе табып үстергән баласын жәлләү хисе уяна. Соңыннан ул барыбер үкенә, баласының акылга килеренә ышана, газиз анасын рәнҗеткән өчен тәүбә кылырына, тезләнеп гафу сорауына өмет итә. Тик бала моны әнисе исән чакта эшләргә тиеш, аның хәйр фатихасын алып калырга тиеш. Аталар катырак бәгырле була. Теле белән каргый икән, яңадан тәүбә итү, үкенү хисе уянмый аңарда. Шуңа күрә ата рәнҗешеннән дөньялыкта ук куркырга кирәк, балам. Менә ничек икән? Тормышта очрыймы соң андый хәлләр? Очрый шул, балам, ди әби, керсенеп кенә. Утыр алайса янәшәмә. Бер гыйбрәтле кыйсса сөйлим үзеңә. Сугышка кадәр дә, әле сугыштан соң да без Кабан күле буенда агач коммуналкада яшәдек. 2 катның берсендә бабам белән без, икенчесендә Әхмәт Нур белән Солтания исемле бер пар яшәде. Кечкенә генә ишек алды да бар иде. Анда карт алмагач, ялгыз каен, Миләш белән Шымырт үсә иде. Каен белән алмагач безгә кадәр ук бар иде кебек, хәтерләмим дә инде. Шымырт белән Миләшне бабаң утырткан иде. Агач төбендә шымарып, ялтырап беткән скамьялар белән өстәл тора иде. Җәй көннәрендә шунда утырып чәй эчәбез, мужиклар карт уйный, дәминә суга. Әхмәт Нур күп сөйләшми торган тыныч хылыклы егет иде. Тик менә хатыны елан белән бер билләһи. Әтисәнисе сәүдәгәр, кызлары да ире тәкәббер булды. Ничек табышканнардыр, ничек эләктергәндер егетне, йомшак агачны кырт баса диюләре хак икән. Заводта токыр булып эшлиде Әхмәт Нур, кулы алтын диләр аның. Эштән арып кайтса да, бикле ишек каршылый үзен, ашарына пешереп көтеп торучы юк мискенне. Үзе чәен кайната, үзе бәрәңге чиз тарта, ашын пешерә, ипине генә Солтания алып кайта. Я товар көттек, я ипи кабул иттек дип кара төнгә дә калгалый бу. Көнләшү хисе дә уянды буга егеттә. Солтанияның эш урынына барып читтән генә күзәткәләп тә кайтты. Тегесе моны сизенеп ут каптырды иренә. Янәсе мине кеш алдында мыскыл итәсең, башка мине тикшереп йөрмә, кайчан кайтасың үзем белермен. Күрәм, аралары суынып бара буларның. Нинди шәп, шибәр егеткә игътибар юк, йөрәк әрни. Солтанияны туздырып ташларга да җыенган идем хәтта, тик бабаң кермә араларына, үзләре белер дип туктатты. Шуннан егет тә салгалап кайта башлады. Ашарына да пешермәс булды. Ач килеш ятып йоклый. Белмим, ни белән бетәр иде араларындагы бу хәл. Сугыш башланып китте. Бабаң белән икесе дә сугышның башыннан ахырынача фронтта булдылар. Ул елларны сөйләсәң сөйләп, киләсәң киләп бетерлек түгел инде, балам.
ачлык башланды. Кибетләрдә берни дә калмады. Вәт шунда типтерергә тотынды инде Солтания. Баранан күккә чиде бу. Күршеләре белән дә исәнләшмәс булды. Чөнки кешеләргә иң кирәкле товар ипи иде ул чакта. Кеше башына 200 грамлап кына җибәрәләр талон белән. Тезелештә йыгылып төшеп аягымны сындырдым, дөрес ялганмаган дигән сылтау белән инвалидлык юллап алган һәм фронтка китми калган бер азгын хәйләкәр явызны директор итеп куялар кибеткә. Ачлыктан интегүче күпме кешенең, тол хатыннарның канын эчтеләр Солтания белән икәүләп. Ипи талоннарын сатып, алтын көмеш бизәнү әйберләренә, кыйммәтле мехларга алыштырып байып яттылар. Ипигә алыштырырлык малы булмаган яшь хатыннар теге азгынга үзен тәкъдим итә инде. Солтаниягә дә кайтып кундылар булар берничә кат. Бер көнне түзмәдем, әйттем моңа йөрәктә кайнаганын. Ирләр фронтта кан коя дидем. Син шушы хәшәрәт белән себерелгәнче, Әхмәт Нурга тәмәке, җылы ыек башмазар белән посылка салыр идең, ичмасам дидем. Шул кадәр зәһәр итеп карады бу миңа. Үз артыңа гына хуҗа бул, кешенекен тикшермә. Алар фронттан әллә кайта, әллә юк. Мин ичмасам үзем теләгәнчә яшәп калам бүген. Ә синең гомерең шәһәр читендә окоп казып үтәр дип пырылдап чыгып китте. Теге азгыны да бер нинди төзелештә эшләмәгән икән аның. Мехчылар клубында культмассовик булып гармон шыгырдатып йөргән. Үзе кебек бер азын хатын янында кунып ятканда, тегенең ире кайтып кергән икән. Бу мәлгун икенчеме, өченчеме каттан тәрәзәдән сикергән. Аягында шунда сындырган дип сөйләделәр. Әнә шундый бәндәләр дә күп иде ул заманнарда, балам. Аллага шөкер, сугыш бетте, ирләр исән-сау әйләнеп кайтты. Тик бабаң гына контужен иде. Янәшәсендә үк снаряд шартлаган икән. Үзем бар белән тәрбияләп, мунчаларга алып барып йөргәч кенә бераз тернәкләнеп, тазарып киткәндәй булды бахыр. Аннан Гали апаң, Рәшит абыең, әтиең туды. Шулай итеп 10 ел яшәдек, тормыш тәрәтләнеп китте кебек. Тик бабаңның гына гомере кыска булган икән. 55-нче елны вафат булды мескенем. Ә күршеләрегезнең балалары булдымы соң, әби? Әхмәт Нур чибәр, таза егет иде. Ләкин сугыштан нык үзгәреп кайтты. Бик тиз кабынып, ярсып китүчәнгә әйләнде. Шул ук заводка 5 куллап чакырып алдылар үзен. Әллә нинди катлаулы детальләрне дә әйбәт итеп ясый диләр иде. Срочный заказ дип начальниклары хәтта ял көннәрендә дә алып киткәле иде. Акчасын да яхшы алды. Тик араларында гына җылылык сизелмәде. Солтания үзе теләгән вакытта кайта, иргә кадәр хөрмәт юк. Әллә Әхмәт Нур фронтта чагында Солтанияның маҗараларын да җиткерделәрме? Ул да үз иркенә күчте. Көн дә салып кайта торганга әйләнде. Үз эшен бик яхшы белгәнгә күрә, эшендә дә күз йомдылар бу гадәтенә. Бала кирәк. Бала булгач, бәлки аралары рәтләнер дип уйлап, киңәш тә итеп карадык. Чөнки Әхмәт Нурның бала җанлы булуы сизелеп тора иде. Гали апаңны да үз баласы да яратты. Кайткан сайын я кәнфитен, я прәннеген чыгарып бирә иде кесәсеннән. Шуннан Худайның рәхмәте, Сталин үлгән елны буларның кызлары туды бит. Зөһрә дип куштылар исемен. Эй сөенде Әхмәт Нур. 10 елдан артык булмаган иде иш балалары. Хәтта салгалап кайтуын да туктатты күршебез. Баласының ыштан чүпрәкләрен дә үзе юа, боткасын да үзе пешерә. Яшь ярымнан яслегә бирделәр кызны. Анда да үзе чапты Әхмәт Нур. Үзе илтә, кишен үзе алып кайта. Тик Солтанияда азгынлык шире яңадан кузгалды. Ә ир кеше,
Ишетмиме соң? Эшүгә сабышуы да хатынының сынга калып кайтуыннан иш. Эшендә дә, күрше-күләндә, яңа бистәдә яшәүче апасы җизнәсе дә бик кызганалар иде Әхмәт Нурны. Бәлки тагы бер бала алып кайтыргадыр диючеләре дә табылды. Зөһрә янына Таһиры да булса, бер-берсенә иптәш, терәк булып яшәрләр иде янәсе. Солтания дә өйдә генә утырыр, бала карар дип уйладык барыбыз да. Зөһрә янына Таһирны алып кайттылар кайтуын. Ләкин әниләре тәмам ялкауланды. Симереп тә китте. Әхмәт Нурга да җылылык, кадер-хөрмәт артмады. Шулай бер вакыт Әхмәт Нур эшеннән шактый гына салып кайта. Ни күзе белән күрсен, ишектә йозак эленеп тора икән. Өй эченнән бала елаган тавыш ишетелә. Тәрәзәдән исә Зөһрәнең үксегәне күренә. Беренчеме, икенчеме сыйныфта укыган чак иде. Безнең фатирда да ничектер беркем булмаган ул көнне. Солтания бер яшьлек баланы бишегендә йоклатып калдырган, кызы дәресләрен әзерләргә утырган. Эсләреннән бикләмәсә дә ярый иде. Бу бикләгән. Кайда саклагандыр, Аллаһ белсен. Баскыч астында бызлар чаба торган лом кебек тимер бар иде. Әхмәт Нур шуның белән йозакны кайырып игә керсә, малае бишегенә тотынып баскан, муеннан буялып беткән, буйсыры кабарып чыккан икән тегенең йылый. Аңа кушылып кыз йылый икән, күтәреп идәнгә төшерергә көче җитми, юып сөртеп тә ала белми. Солтанияне бик нык кыйнаган ди ул кичне Әхмәт Нур. Күгәрмәгән җирен калдырмаган ди. Үзе дә чыгып китеп яңа бистәдәге апаларында кунган. Шуннан көн сайын салып кайта торган булды күршебез. Кайта да идәнгә такы-тыкы җәеп шунда йоклый. Астына җибәрә дип, мендәр матрас та бирмиләр икән моңа. Ашарга пешерү турында әйтәсе дә юк инде. Башыннан ахырына чаклы сугышта йөреп тә бу кадәр бетеренмәгән иде Әхмәт Нур. Чәчләре ап-ак булды, бекере картка әйләнде бахыр. Эшләгән урынында аромат фабрикасы белән янәшә иде ичмасам. Шуннан спирт алып чыгып эчәләр икән. Спирт булмаганда одеколоны да бара. Кайбер көннәрендә күтәреп тә, ике култыгыннан сирәп тә китерәләр. Андый чакларда Солтания ишекне эчтән бикләп, утларын сүндереп куя. Үзебезгә кертеп салыр идек. Гали апаңнар, әтиеңнәр күрә. Алар мәктәп баласы. Зөһрә белән Таһир да мәктәпкә йөри инде. Нишләсен? Я ишек алдындагы өстәлгә башын куеп, я баскычка утырып йоклый иде. Иртәгесен тирә-юн алкашлары, шешәдәшләре уятып китә моны. Айнык кайткан чаклары да була үзенең. Хурлана да кеше алдында, үкенә дә соңыннан. Хәтта ишек алдындагы эскәмиядә миңа илап зарланып алган чаклары да булды мискенкәйнең. Уңмадым мин хатыннан, апа ди. Хәзер балалар же. Аларны миңа каршы кытырта, балалар да мине санга сукмый дип, башкайларын өстәлгә куеп үкси иде. Солтаниясен әйтер идем, ирне ир итеп тота торган булмады. Балалар атаны хөрмәт итәргә тиеш, каршы куйма аларны дип, ничә тапкыр әйткәләдем үзенә. Әхмәт Нур начар кеше түгел, бәлки дәвалау турында сөйләшеп караргадыр дидем. Кылагына дәлми. Ул алкашны дәваларга тотасы, акчамны мин ичмасам кызыма бирәм ди бу. Зөһрә инде 8-не тамамлап техникумга урнашкан иде. Солтания үзе шул ук кибеттә эшләвен дәвам итте, ләкин атадан тәмам читләштеләр. Бер нинди ашау-эчү дә, тәрбия дә, йокы-ял да юк мискенгә. Бер көнне әтисе Зөһрәдән мазутлы тузанлы эш киемнәрен юып бирүен сораган.
Кыз сабын парашюк юк, кайнар су юк дигән сылтау белән айлар буе су күрмәгән кирләрне бер капчыкка җыеп тутырган да, апаларына барып юдырт дип кулына тоттырган. Әшланда тартмасы белән Әхмәт Нур эшеннән алып кайткан парашюк тора икән. Ул чагында сабын парашюк ише нәрсәләргә кытлык булып алды бер заман. Я эш урыныннан хезмәт хакы хисабына, я талонга гына бирәләр иде аларны. Нишләсен? Гаепле кешедәй башын аска иеп, капчыгын асып китте Әхмәт Нур апаларына. Ярый инде алар, ул мискенне ашатып, юындырып, йоклатып, киемен юып, киендереп җибәрәләр иде. Аш йөрмә дип, җизнәсе күрмәгәндә акчасын да төртәләр, ашарына да төреп бирәләр. Хезмәт хакын алган акчасын тиененә кадәр игә кайтара торган булган үзе. Алтын куллы рабочий начар алмый иде бит зарплатны. Алай да ата ярамады. Аны бөтенләй фатирдан куып чыгарга җыендылар хәтта. Участковый чакыртканнар бер чакны, көндә эшеп кайта, кыйный тавыш чыгара янәсе айрыгыз. Бәхеткә Әхмәт Нур аек кайта ул көнне. Чыкмыйм мин фатирдан ди, монда тудым, монда үләм ди, хакыгыз да, хокукыгыз да юк дип кырт кисә. Шул елларда безнең тирәдәге агач йортларны сүтәләр икән дигән хәбәр таралды. Безгә дә Ленин районына яисә Имәнлек бистәсенә күчәргә тәкъдим иттеләр. Солтания да бу форсаттан файдаланып калырга тырышты бугай. Яңа фатирга үзләре генә күченеп, Әхмәт Нурны урдирга кертмичә, аны иске йортта калдырырга иде исәбе. Йортлар идарәсендә аңлатканнар моңа, фатирның төп хуҗасы ризалыгыннан башка күчерә алмыйбыз дигәннәр. Балалар белеп бетермиш андый нечкәлекләрне. Солтания аларга хәлне киресенчә аңлаткан. Янәсе әтигез яңа матур фатирдан баш тарта, коммуналкада калырга тели, без түгел, күрше алкашлары кадерлерәк аңа, шулардан айрыласы килми. Шуннан балалары бөтенләй дошман күрә башлады әтиләрен. Бер вакыт Әхмәт Нурның тәненә бер артлы чуан кебек сызлавык шешләр чыгарга тотынды. Салкын тидергәнсең дигән табиблар. Зөһрә бөтен туганнарына хәбәр таратып чыккан. Әти йыгышлы авыру эләктергән, я алып китегез, я даваларга салыгыз дигән. Бөтен белгәннәре, апалары, җизнәләре пушаманга төшкән мискеннең. Кызым, ник булай мыскыл итәсең кешеләр алдында дип елаган Әхмәт Нур. Алай да булмагач, диваналар йортына шалтыраткан кызы. Әти бер туктаусыз эчә, аңарда гәрәчке иянәге башланды, тавыш гауга куптара, нишләгәнен белми дип язып җибәргән. Мәҗбүри давалау хастаханәсенә алып киттеләр моны. Участковыйдан да раслатып кул куйдырганнар. Айдан артык ятты бугай анда. Ник бер тапкыр барып карасыннар янына. Чуаннары да салкын окопларда яту, салкын идәннәрдә, ишек алдындагы эскәмияләрдә йоклау нәтиҗәсе билгеле. Организмы тәмам хәлсезләнгән икән бахырның. Гәрләнде дә соң Әхмәт Нур кызының шулай кимсетүләренә. Бүлнискә алып киткәндә, әнисе белән кызы икәүләп, безгә мондый эшкече алкаш кирәкми, киткән җиреңнән кайтмасаң иде дип кычкырып калдылар артыннан. Тирә күрше алдында шундый сүзләрне ишетүе, ай-һай авыр булгандыр мискенгә. Гомерең эшкече белән узса иде, Әхмәт Нур рәнҗүле күз яшьләренә буылып. Малайлары Таһир дисеңме әле исемен, ул кайда иде соң әбекәй?
Иптәшләр алдында аңа да ият булгандыр инде. Ишек алдында күренмәде ул көнне. Хәер, анысын да үз ягына аударды Солтания. Үзе кебегрәк үсмерләр төркеменә ияргән дип тә сөйләделәр Таһирны. Тиздән без Әмирхан урамындагы яңа фатирга күчтек. Алга таба ниләр булганын Әхмәт Нурның 2 туган апасы аркылы гына ишетеп белдем. Әхмәт Нур бүлнистә ятканда Солтания рәхәтләнеп типтерергә тотынган, эшендә кибет директоры белән йөри икән бу, товар ташучы шоферлар белән дә кунап калгалаган. Азынуы җиткән. Көннәрнең берендә Әхмәт Нур хастаханәдән кайтып керә. Эшмәгән, тазарып, матурланып та киткән хәтта. Ишектә йозак эленеп тора икән. Кичкә кадәр көтеп йөри бу. Күршеләр дә күченеп беткән диярлек. Скамьяда утырып тарый, урамнарны кат-кат әйләнеп кайта. Эсперант чатындагы сырахана яныннан үткәндә, заводта бергә эшләгән әшнәсен очрата. Сыраханәгә кереп, билгеләп тә чыгалар очрашуны. Кызмача килеш өйгә юнәлә Әхмәт Нур. Кайтса, ишек алдындагы өстәлдә берничә үсмер көлешә-көлешә кәрт суга. Араларында Таһир да бар. Улым, ни хәл ди, ата шатланып. Әниең, апаң кайда? Папаша, привет. Зухра скыда, икенче сменада. Мама в магазине, наверное, ди малай, карта уйнавыннан айрылмыйча. Мин арадым, улым. Ишекне ачсаң, әниең кайтканчы бераз ятып торыр идем. Бөтенләй шит ят ташландык өйгә кергәндәй була Әхмәт Нур. Шкафтагы күлмәге, кәчтүм шалбары да юк. Шидә эленеп калган эшләпәсе белән пәлтәсе дә юкка чыккан. Туфлие да күренми. Киемнәр кайда икән минем, дип сорый Таһирдан. Не знаю. Может, Зухра куда-то унесла? К твоим родственникам, что ли? Остальные шмотки в мешках да в сумках. Дубравную переехать предлагают. Әниең ник заклады? Шул ук кибеттәме? Әйе дигәндәй башын кага улы. Солтания тимер юл вокзалы янындагы ипи кибетендә эшли иде. Әхмәт Нур барып җиткәндә сәгать кичке 9-нчы киткән, кибет ябылган була инде. Ләкин йозак тишегеннән ут ноктасы күренеп китә кебек. Эштә кешеләр бар бугай дип уйлый Әхмәт Нур һәм кибетнең ипи кертә торган арткы тәрәзәсенә килә. Чыннан да, эштә көлешкән, пышылдашкан ир-ат, хатын-кыз тавышлары ишетелә. Солтания, син мондамы? Әйдә чык, мин кайттым, дип тәрәз кага Әхмәт Нур. Тавышлар бер мәлгә шып туктап кала. Эш беткәч тә нишләп ятасың биредә? Чык дим, өйгә кайтабыз. Җавап мазар ишетелмәгәч, Әхмәт Нур арткы яктагы тимер ишекне дөбердәтә башлый. Кирәк бит, хәерсезгә җил каршы дигәндәй, нәкъ шул вакытта янәшәдән постовойлар үтеп бара икән. Сез нишлисез монда, гражданин? Күрмисезмени, кибет ябык, кассага керергә әллә исәп? Юкла, егетләр, минем хатын анда, аны алырга килдем, валлаһи менә. Фу, абзый кеше, син салмыш ахрысы. Аек булсаң, бикле кибеттән хатын эзләп йөрмәс идең, сыпыртмыннан яхшы чакта. Билләһи, әле генә тавышларын ишеттем, йозак тишегеннән ут та күренә иде, ир-ат тавышы да ишетелде. Алгы ишектән барып карасалар, бернинди ут та күренми. Андалар, анда, утны сүндергәннәр генә. Документларың да юкмы? Күзеңә тагын ниләр күренә? Безнең белән барасың алайса, дип Әхмәт Нурны милиция бүлегенә өстерәп китәләр. Айныткышта кундырып чыгарганнар мискенкәйне. Икенче көнне өйгә кайткач кара тавыш куба. Бөтен кабахәтләреңә түздем, зина кылып йөрүең турындагы сүзләргә дә ышанмадым, гайбәттер дип уйладым. Хак булган икән алар, инде түзәр әмәлем калмады, фахиша, хәшәрәт дип йылый-йылый кыйнаган Әхмәт Нур хатынын. Хәтта кабыргасынмы, кулынмы сындырган дип сөйләделәр. Кызы кайткач милиция чакырталар, табиб килә, Әхмәт Нурны ябып куялар. Җинаять эше кузгаталар. Прокурор эшне судка җибәрер алдыннан Таһир белән Зөһрәне чакырып та сөйләшкән икән. Әтиегезгә срок яный. Бәлки әниегезне күндерерсез, гаризагызны кире алырсыз. Эш буенча сездән башка шаһидләр юк бит. Үзе фронтовик, үзе авыру. Миңа жәл ул. Төрмә тормышын күтәрә алмаячак. Кызганам бичараны. Утырсын, диләр тегеләре беравыздан.
әнине кыйнавы хак. Аңлавымча, әниегез дә әүлия түгел ич. Уйлагыз, судка киткәч соң булачак. Анда да шул ук фикеребезне әйтәчәкбез дип кайтып китәләр тегеләр. Һәм тиздән суд була. Әхмәт Нурны 5 елга хөкем итәләр. Солтания судка үзе бөтенләй бармый. Үсә төшкәч, кемнең гаебе күбрәк булуын аңларсыз, балалар. Үкенерсез әле. Ләкин белегез, йөрәгем белән рәнҗеп калам сезгә ди, күз яшьләрен тыя алмаган ата соңгы сүзендә. Әбинең сөйләгәннәрен туктаусыз тыңлыйсы килә. Тормыш чын барлыгы, гыйбрәт тулып ята иде аларда. Ләкин 2 сәгатьләп гәпләшеп утыргач, арыды бугай мискенкәем. Аннан чәй куеп җибәр әле, балам. Шулпаны да җылытырга куй дип, әңгәмәне туктатып торырга ишарә ясады. Үзем ул әйткәннәрне эшли торам, ә күз алдымда әби сөйләгәннәр киносериал кадрлары кебек җанлана. Тукта әле. Таһир белән Зөһрәнең алдагы язмышы ничек бетте икән соң? Әти-әни белән бер мәктәптә укыганнардыр әле алар, бер үк сыйныфта түгел микән? Икенче көнне әбинең кәефлерәк чагын туры китереп, шул сорауларны бирдем. Әхмәт Нур кәҗүнни йортка күчкәч, Солтаниягә дә имәнлек бистәсендә 3-4 бүлмәле яңа фатир биргәннәр дип башлап китте әби. Әрсезлек бар инде үзләрендә. Анда да фронтовик гаиләсе дип бер бүлмәне артык алабылар. Зөһрә техникум тәмамлагач, кайсыдыр химзаводта эшли башлый, кыз акрынлап картая, төскә биткә әтисе кебек матур гына булса да, хылкы белән таш әниләр иде инде. Дорфа, тискәре, егетләрдә карамый үзенә. Шулай бер вакыт шәһәр урамында үзе белән бергә техникумда укыган Нәгыймне очрата бу. Сөйләшеп китәләр. Нәгыйм 7 еллап Түбән Камада нефтехимдә эшләгән икән, өйләнгән, бер малае үсеп килә, кичкенә генә булса да фатир биргәннәр. Тик хатын белән тыныша алмадык ди икән. Аз гына салгалап кайтсаң да кара тавыш чыгара, идән куа, кыскасы киттем ди икән бу. Инде менә атнага якын Казанда йөрим, эш эзлим дигән. Безнең заводта буш урыннар булгалап тора, дипломыңны алып кил дигән Зөһрә. Тик эчкән кешене кайда да яратмыйлар. Турыр җирең бармы соң? Танышларда, тулай торакларда кунып чыгам инде шунда ди Нәгыйм. Үзең кайда торасың? Кыскасы, картаеп барган кызның күңелендә ниндидер өмет чаткысы уяна. Егет тә Зөһрәнең ялгызлыгын, 4 бүлмәле фатирда яшәвен белгәч, син дә ялгыз Зөһрә Йылдыз, мин дә ялгызым гына дип такмаклап көйләп йөри башлый. Нигә 2 йылдыз янәшә булмаска тиеш янәсе? Һәм бер көнне Нәгыймнең кыршылып, янчылып беткән кичкенә чемоданы һәм замогы аерылган сумкасын күтәреп, имәнлеккә кайтып керә булар. Бу нинди чакырылмаган кунак тагын дип каршы ала, 2 биеренә таянып баскан Солтания. Техникумда бергә укыдык, хәзер менә безнең заводка эшкә урнашырга йөри. Исеме Нәгыйм була дип таныштыра Зөһрә әнисен. Кайсы як мужигы? Мин мужик түгел үзем, Казанныкы, Ямскида үстем. Бирнәңгә караганда кала егете дип әйтерлек түгел шул ди Солтания, аяк эше белән генә тегенең факир чемоданын төртеп. Каян таптың бу бомжны, кызый? Беренче тапкыр күргән кешегә булайдыр фабәрелмәле, әни, ди Зөһрә кабынып китеп. Син торасы түгел бит аның белән, мин яшисә. Без өйләнешәбез, квартирант булып түгел, ирем булып яшәячәк ул бездә. Әгәр атаң кебек булса, тамчы да эчмәячәк. Яхшы беләм мин Ямский алкашларын. Зур туй үткәрмичә генә язылышып кына кайтабылар. Химзаводта эшли башлый Нәгыйм. Ләкин күпмедер вакыттан соң алимент кәгазе килеп төшә моңа. Түбән Камадагы хатыны эзләтеп тапкан икән. Кайда эшкә урнашуында, кемгә иләнеп йортка керүендә бәйнә-бәйнә җиткергәннәр.
birinchi xizmat haqından uq tiyishli protsentini tutib qalalar. Sultaniyaga da ишетелә алимент хәбәре. Бу килмешәк урынына квартираны кертсәң файдалырак булыр иде дип, кызын битәрләп торганда, ишектән Нәгыйм кайтып керә. Салмыш. Беренче зарплатын юганнар. Акырыш-бакырышны кылагына дәлми бу. Исереккә диңгез тубыктан диләр бит. Калган бөтен акчасын кисәсеннән чыгарып өстәлгә сала да, бер бүлмәгә кереп ята. Иртәгесен баш авырта, Зөһрәшкә киткән, Махмырны басарлык акча сорап, Султания бүлмәсенә шакый. Әтегесе, хәзер үк чыгып китмәсәң милиция чакыртам дип кычкыра. Китми кая барсын Нәгыйм? Эш урынында төзәтәләр моның башын. Нәгыйм көндә исерек кайта башлый. Бер сүздә каршы әйттерми бу тегеләргә. Бер вакыт Таһирга да әләкләп карыйлар. Ә ул Нәгыймне нишләт алсын? Җизнәсе аңа караганда 2 тапкыр озынрак, куллары да каты. Туктат эшеүңне дип әйткән сүзенә кыш наркоман, үзеңне бел дип куып чыгарган. Кыскасы, мәхшәргә әйләнә буларның тормышы. Султанияның чәчләре агара, йөрәк иянәге белән караватка егыла. Зөһрәдә дә шикәр авыруы табалар, күзләре яшьтән кипми. Нәкъ шул көннәрнең берсендә әтиләреннән кыска гына хат килеп төшә. Яңа адресны апалары аша тапкан икән. Әхмәт Нурның төрмәгә керүенә инде 5нче ел киткән була. Сугыш инвалиды җизнәсе күптән вафат. 3 ел элек апасы да үлеп киткән. Кыскасы, мөрәҗәгать итәр кешесе калмый мискеннең. Бу хатны Таһирга язган икән. Улым, мин гепатит белән төрмә бүлнисендә ятам. Хәлем бик авыр, озак тормам ахрысы. Мине моннан алып чыгып күмсәң иде. Соңгы гызыр белән әтиең диелгән була хатта. Киров районында утырган иде ул, ерак барасы да түгел, отряд номерлары да билгеле. Ләкин Султания белән Зөһрә монда да каршы төшәләр. Сары авыру, йыгышлы, куркыныч, үзеңә дә йыгыу бар диләр егеткә. Шунда үлеп кала мискин Әхмәт Нур. Әбинең соңгы сүзләреннән тетрәнеп киттем. Атага, үз каныңа шундый мөнәсәбәт булырга мөмкинме соң? Бер-береңә терәк булмагач, шатлыгында, сагышында уртаклаша белмәгәч, нигә кирәк соң ул гаилә кору? Мәхәббәт, бер-береңә хөрмәт дигән сүздә бит әле. Ярату булмагач, нигә кияүгә чыгарга? Нигә балалар үстерергә? Ни өчен аларны да бәхетсез итәргә? Кешенең соңгы гызырын бөтенләй җиде ятта, хәтта дошман да үти бит. Киноларда да күргән бар бу турыда, китаплардан да укыган бар. Ниһаять аңладым мин әбинең хәдискә тиң сүзләренең мәгънәсен. Зөһрәнең гомере эчкече белән узачагы мәгълүм. Таһир нинди рәхәт күрер икән тормышта. Әбекәй, Зөһрә исән микән соң? Һаман да шул ире белән тора микән? Ишеткәнең юкмы? Таһирның язмышы ничегрәк икән? Ничек ишетелмәсен, улым? Хәзерге заманда хәбәр яшен тизлеге белән йөри. Күршеләрендә минем бер ахиратым тора. Телефоннан еш сөйләшәбез. Нәгыймнең беренче хатыны иремне тартып алдың дип Зөһрәгә туктаусыз янап куркытып тора икән. Бар әтиеңне күреп кайт дип берничә тапкыр үсмер малаен да җибәргән. Зөһрә дә аптырашта калган. Малай әйтә икән: "Мин Казанга һөнәр училищесына укырга кердем. Фатирда сездә торсам, әтигә эшәргә бирмәм" ди икән. Султания белән Зөһрәнең күзләре шар була. Алкашыгына җитмәгән, малаен да асрап ятасы бар икән диләр булар. Икенче көнне мискин бала 5тәрен күтәреп буларга килә. Ләкин Султания малайны кертми, теге ишек төбендә утырып кич җиткәнне көтә. Менә эшеннән Зөһрә кайта. Уңга-сулга карамыйча ачкычы белән ишеген ачып керә һәм эштән шартлатып бикләп тә куя. Нишләсен мискин бала? Кая барсын? Әтисе кайтканны көтә башлый. Инде караңгы төшеп, төнге 10нар җитә. Малайның ашыйсы, йокысы килә, күзләре йомыла. Бәлки, өйдә көтәргә рөхсәт итәрләр дип, звонок төймәсенә баса.
Кем ул анда? Дигән ачулы тавышы ишетелә Зөһрәнең. Әтине өйдә көтеп торырга ярыймы, апа? Мин ишек төбендә генә утырырмын. Подъездда салкын. Юк, кертмим. Әтиң янына бар әнә. Мөгаен Нәгыйм бу көнне малай киләсендә белмәгәндер. Төнге 12 якынлаша, ә ул һаман юк та юк. Ишектә звонок шылтырый. Зөһрә исерек ире кайтты дип сорамый-нитми ишекне ача. Шул вакыт караңгыда кисәк кенә ниндидер тимер ялтырап китә. Зөһрәнең күз алдында утлар шәшелгәндәй була. Ул көчле авыртудан шәррән ярып кычкырып җибәрә һәм хуштан яза. Нәгыйм кайтып керсә, шак ката, айнып китә бу. Бусага төбендә кан, ашыгыч ярдәм табиблары Зөһрәне носилка белән күтәреп чыгып килә. Күз төпләре кап-кара тегенең, иягын борынын ураган бинт мамык аркылы кан саркып тора. Ни булды ди Нәгыйм, көч-хәл белән акылына килеп. Синең малаең кызымның авызына кастет белән сукты, хәшәрәт дип, арттан акырып чыга Солтания. Икегезне дә утыртам, зимагурлар, кабахәтләр. Ә сез үз күзегез белән күрдегезме соң сугышчыны, дип сорый табиблар белән бергә килеп җиткән милиция хезмәткәре. Шушы алкашның малае булмый, кем булсын, ди Солтания, Нәгыймгә ымлап. Ул гына йөрде ярты көн буе ишек төбендә. Әти кайтканчы өйгә кертегез дип каныкты. Ишекне дә сез ачтыгызмы? Юк, мин үз бүлмәмдә идем. Кызым ачты. Әгәр башка кеше булса, ул сугышы, ярар, буларын тикшерербез, дип чыгып китә хезмәткәр. Нәгыймне дә, Солтанияны дә күп тапкыр чакыртып йөртәләр тикшерүчеләр янына. Ләкин балык булмаган һәм түбән камада пропискада торган малайны гаепләрлек дәлилләр һәм шаһитлар җитми күрәсең. Хәер, аларын белмим дә инде, улым. Зөһрә 2 айлап хастаханәдә ятып чыга. Теш казналары, яңак сөякләре шәрдәкләнеп беткән була ди. Борчак кебек кисәкләрдән җыйганнар ди. Шулай да Нәгыйм һәр вакыт бүлнискә барып кайтып йөрде. Салмыш килеш булса да Зөһрәне карады. Яннарында утырып чыкты дип сөйлиләр. Солтания ай буе аны да өйгә кертмәгән икән. Каты бәгырле иде бит ул. Ирне ир итеп тотса, Әхмәт Нурны да кеше итәргә, туры юлга күндерергә була иде. Балалары да бу көнгә калмас иде. Әби, Таһир кайларда иде икән соң бу вакытларда? Ир балага ата тәрбиясе кирәк шул, улым. Таһир үз иркендә үсте, урам малайларына иярде. Солтания аңа бөтенләй игътибар бирмәде, әтисенә каршы куйды. Нәтиҗәдә Казакъстан якларыннан Әфьюн, Анаша алып кайтып, шулар белән сәүдә итүчеләр төркемне эләккән икән. Бит әнисе белгән бу турыда. Хәтта ул алып кайткан парашукларны күргәч тә кисәтмәгән Таһирны. Шул кыек кәсептән кергән акчага риза булып торган. Әби кыйссасын сөйләп бетергәч тә, фаҗигале язмышка дучар булган гаилә агзаларының шәүләсе озак вакыт күз алдында торды. Фаҗиганың сәбәбе нәрсәдә? Хыянәтме, эчүчелекме? Туктатырга, киртә куярга мөмкин идеме бу афәткә? Аз гына ихтирам, хөрмәт, җылылык, мәрхәмәт җитми калган кебек иш. Бик аз гына. Ник шуларны бирми икән кешеләр бер-берсенә? Кибеттән акчага сатып аласы түгел иш аларны. Әнә, ишек алдындагы өстәлгә башын куйган Әхмәт Нур абый. Әнә, ул төрмә тәрәзәсеннән моңсуына карап тора. Нидер гызыр итеп, тимер рәшәткәләр арасыннан кулын суза. Әнә, фатир ишеге төбендә баскычта моңаеп бер үсмер утыра. Әнә, бармагы сайын йөзек балдакларын ялтыратып симез гәүдәле хатын ач кешеләргә телемләп ипиеләшә. Ияге җимерелеп, тешләре ыржаеп торган Зөһрә. Упкын ярында басып торучы ап-ак күзле Таһир. Шу, әллә чыннан да шулмы? Күзем телевизор экранына төште. Криминал хәбәрләр турында сөйлиләр иде.
Казакъстаннан Россиягә чыкканда шик буе һәм таможня хезмәткәрләре тарафыннан шикле машина тоткарлана. Хезмәткәрләр машина утыргычлары астына шыплап тутырылган 200 килограммга якын наркотик матдә табып ала. Наркокурьерларның эшесе дә Казаннан. Тигр кушаматлы машина хуҗасына һәм аның 2 әшнәсенә озак вакытлы төрмә срогы яный. Бу шул Таһир мәллә дип күрше бүлмәгә атылып чыктым. Анда әби кулларын күкрәгенә куеп намазлыкка баскан иде. Ахшам намазын укый иде ул. Сез язучы Хөсәен Вәлиәхмәтнең «Ата каргышы» дигән хикәясен тыңладыгыз. Ул күренекле артистыбыз Флора Хәмитова укуында яңгырады. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Рамил Хидиятулла, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.